Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, матур эш көне тели. Бүген 5 октябрь. Көзнең иң матур көнендә иң хөрмәтле кешеләребез, укытучыларыбыз һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Бүгенге тапшыруыбыз да алар хөрмәтенә багышланыр. Укытучы, синдәдер ул йөрәкләрнең иң олысы, синдәдер ул йөрәкләрнең иң җылысы. Һәр көн сиңа ничә сабый карап тора, алар сине әниседәй якын күрә. Укытучы, кирәк чакта җитез дә син, тапкыр да син, кирәк чакта сабыр да син, батыр да син. Бик җаваплы, авыр синең хезмәтең дә, тиешенчә күрсәң иде хөрмәтең дә. Кичер мине илем, синең бөек, исемең белән килеп сугышка, данлы үлем белән күмә алмадым. Бу тәнемне соңгы сугышта, дип башлый әлеге шигырен Муса Җәлил. Әнә шулай тәмле тотлы сөйләме, туган телебездә сәнгатьле шигырь укуы белән үзенә генә каратып тота укучыларны Алинә Илсуровна. Казан шәһәренең 13-нче гимназиясында белем бирүче остаз Татарстан күләмендә иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы исемен йөртә. Ә күптән түгел Алинә Шәгәрәева Татарстаныбыз данын яклап Карачаево-Черкесия Республикасында узган Бөтен Россия иң яхшы туган тел һәм әдәбияты укытучысы бәйгесендә катнашып лауреат булды. Мин бик бәхетле, миңа нәкъ шушы укытучылар һәм остазлар елы кысасында шушы зур бәйгедә катнашу мөмкинлеге бәхете елмайган өчен. Бөтен Россия иң яхшы туган тел һәм әдәбият укытучысы Карачаево-Черкесия Республикасының Черкесск шәһәрендә узды. Шуннан да монда безне Татарстан вәкилләрен бик җылы каршы алдылар. Безне казанлылар дип атыйлар иде. Монда инде аэропорттан төшкәч такси белән утырып кайтканда ук сөйләм охшашлыгы, чөнки Карачай кешеләренең безнең төрки телләр семьялыгыннан телләребез бер-беребезне аңлашып, алар үз телендә, без үз телебездә һәм шуңа да карамастан без бер-беребезне аңлыйбыз. Һәм инде дәрестә дә укучылар белән туган тел дәресе биргәндә дә мин моңа басым ясадым, чөнки сыйныфта укучылар арасында Карачай, Нагай телен белүче балалар да бар иде. Шуңа күрә бик кунакчыл халык һәм безне бик яраттылар. Беренче көннән үк тә безнең өчен көч бирәчәкләрен, тавыш бирәчәкләрен һәм инде безнең җиңүебезгә ышаначакларын әйттеләр. Әлеге бәйгедән мин үзебезнең республикабызга, үзебезнең баш калабызга, үземнең туган телемә, үземнең һөнәремә тагын бер кат гашык булып кайттым дисәм дә була. Алинә Илсур кызы Шәгәрәева Спас районы Урта Йорткүл авылында туган. Әтисе Илсур һәм әнисе Нурбикәнең 2 игезәк кызларының берсе булып дөньяга аваз сала ул. Татар дәүләт гуманитар педагогика университетында инглиз, татар теле һәм әдәбияты факультетында белем ала. Нәкъ менә туган телгә булган улы мәхәббәт аны укытучы юлына алып килә. Бүгенге көндә татар теле һәм әдәбияты укытучысы җилкәсенә бик зур вазифа йөкләнгән. Без фәнне өйрәтү генә түгел, туган телне, милли рухны саклаучыларда. Шуңа күрә бүгенге көндә без һәр яктан камилләшеп торырга, үзебезнең белемебезне күтәрү өстендә эшләргә, укучыларны туган телгә, әдәбиятыбызга җәлеп итәр, кызыксындырыр өчен төрле алымнар, чаралар кулланырга һәрдаим эзләнергә мәҗбүр. Мин укучыларның креатив фикерләү сәләтен үстерүгә зур өстенлек бирәм, чөнки бүгенге көндә кайсы гына өлкәгә карасак та, нәкъ шушы креатив фикерләү күнекмәсе һәр өлкәдә беренче урында тора. Бүгенге көндә төрле һөнәр ияләрен караганда да нинди сәләтләргә ия булырга тиеш вакансияларны карасак инде креатив фикерләүгә зур өстенлек бирәләр. Шуңа күрә мин дә укучыларымда нәкъ шушы сәләтне үстерүгә зур игътибар бирәм. Төрле алымнар аркылы, сорау бирү, сорау кую алымнары аркылы, димәк, текстны анализлау, төрле детальләргә игътибар итәргә өйрәтү аркылы укучыларның креатив фикерләвен үстерәм. Әлбәттә, инде монда минем үземнең иҗади кеше булуым да бик ярдәм итә. Мин үзем шигырьләр язам һәм инде нәкъ шушы шигырь язу серләренә төшендерү дә укучыларның креатив фикерләү үстерүгә зур бер этәргеч булып тора. Алинә Шәгәрәева һәр даим иҗади бәйгеләрдә катнашып тора. Ул халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесе, сәнгатьле сөйләүчеләр арасында татар сүзе халыкара бәйгесе призеры да. Алинә Илсуровна безнең мәктәптә 10 ел эшли. Беренче көннән үк ул үзен бик яхшы яктан гына күрсәтте. Иң беренчеләрдән без аның шуның кадәрле белемле икәнен күреп алдык. Чыннан да аның дәресләре
балаларга бик ошый. Дәресләрен шун кадәр искиткеч алып бара. Билем ягыннан да, методика ягыннан да ул шуның кадәрле билемле. Укучылар күзләре алдарга юл куймас. Бары тик яхшы дус, киңәшче булганда гына укучы күңеленең йозагына ачкыч табыла. Алина Ильсуровна искиткеч укытучы һәм аның дәресләре бик кызыклы үтә. Шулай ук Алина Ильсуровна шигырьләр яза һәм ул миңа шигырияткә мәхәббәт уятты. Алина Ильсуровна бик яхшы укытучы. Ул туган телебезгә мәхәббәт уята. Без аның дәресләрен көтеп алабыз. Бала күңеленә изгелек орлыклары чәчкәндә бөтен тормыш тәҗрибәңне, белемне балаларга бирергә, күңел җылыңны өләшә белергә кирәк. Шул чакта гына чәчкән игелек, шәфкатьлелек орлыклары тигез шытымнар бирә. Аларны саклап калу укытучының изге бурычы. Кеше гомеренең 9 елы мәктәптә уза. Шушы вакытны шатлык һәм куаныч белән үткәрү мәктәптәге үзара җылы мөнәсәбәттән формалаша. Күптән түгел безнең иҗат төркеме Казан шәһәре 108нче мәктәптә бер көнен уздырды. Ничек булганын бергәләп карап китик. Казан шәһәре Совет районының 108нче мәктәбе капкасыннан керүгә безне физкультура дәресендә шөгыльләнүче балалар сәламләде. Сәламәт тәндә сәламәт акыл. Саф һавада башланган көн һичшиксез күтәренке рухта уза. 108нче мәктәптә барлыгы 254 укучы белем ала. Аларга барлыгы 20 педагог белем бирә. Бу мәктәп бик үзенчәлекле. Мәсәлән, биредә укучыларга тавыш күтәрү тыела. Бары тик аңлату, гуман педагогик алымнар белән бала күңеленә ачкыч табып булганын укытучылар яхшы белә. Менә монда иң нәниләр, беренче сыйныф укучылары. Укып язып арганнан соң алар салаватикларга кушылып биеп ала. Ә менә булар 4нче сыйныф укучылары. Белемлеләр. 108нче мәктәптә математиканы Петерсон программасы белән укыталар. Балаларда логик фикерләүне үстерәләр. Робототехника, программалаштыру, шахмат уйнары дисеңме, укучыларның кызыксынуларыннан чыгып, барысы да өйрәтелә. Бу укучылар үзләре дә яхшы укытучылар булырлар. Әнә бит Айзилә апаларын шахмат уйнарга өйрәттеләр. Яшермим, физика дәресен мин яратмадым. Әмма укытучы Радик Хабиров дәресләрендә ул шул кадәр кызыклы төсмер ала. Өлкән сыйныф укучылары белән төрле тәҗрибәләр ясап карый, соңыннан фәнни эзләнү эшләрен нәниләргә күрсәтәләр. Шулай итеп алар физика фәненә мәхәббәт уяталар. Бүгенге дәрестә балалар сухой лётның, русча әйткәндә инде, свойстволарын өйрәнәләр. Һәм киләчәктә шушы булган яңа белемнәрен бәләкәй балаларга проект формасында күрсәтәчәкләр, шунда научный шоу планлаштырыла. Тәнәфестә дә укучылар вакытларын файдалы итеп үткәрә. Урта сыйныф укучылары нәниләрне уйната. Кемдер музыкаль тәнәфес ясый. Ә кемдер хәтерен яхшырта. Безнең тәнәфестә менә балалар шулай уйныйлар инде. Акыл эшчәнлеген үстерә, шулай ук бер-берсе белән аралашырга өйрәтә. Шулай ук иҗтимагый интеллектны, эмоциональ интеллектны үстерергә булыша бу уеннар. Күп еллар инде гуманна педагогика буенча эшлим. Нәрсә соң гуманна педагогика? Ул һәрбер баланы шәхес буларак кабул итү, аның йөрәгенә ачкыч таба белү, аның уңай һәм тискәре якларында кабул итеп, мәхәббәт аша тәрбияләү һәм мәхәббәт аша ярату аша укыту процессын булдыру. Дәрестән соң балалар төрле түгәрәкләрдә шөгыльләнә. Беренче чиратта әйтәсе килә шуны, безнең тулы көн балаларның, шуңа күрә без иртәдән кичкә хәтле аларны берәр әйбер белән, юнәлеш белән вакытларын тутырырга тырышабыз. Һәм шуңа күрә бездә шахматы бар, робототехника, юнәлеше, 3D моделирование, визуальное программирование, балаларга кызыклы һәм актуаль хәзерге көндә. Иң мөһим үзенчәлек 108нче мәктәптә укытучы бала әти-әни белән тыгыз элемтә урнаштырылган. Бар төрле гаиләләр, социаль яклары буенча төрле булганнар. Кайбер балаларның әтиләре юк. Булса да төре әти, бала гаиләдә әтисез тәрбияләнә. Шуңа күрә әтиләр советының ярдәмен без монда тоябыз. Бала ирләрчә тәрбия алала.
бар шундый гаиләләр әни назы җитми кайсы вакытта балага. Бу вакытта инде әниләр клубы безгә ярдәмгә килә. Алар чаралар гына үткәрмиләр, үзләренең шигырьләре, профессиялары турында сөйлиләр. Һәр пәнҗешәмбе көн дип әйтгәндә, профориентационный безнең класс сәгатьләре эшләп киләләр. Шунда һәр әтиянегә мөмкинчелек бирәбез без балаларга үзенең профессиясе турында сөйләргә. Бу ата-аналарга бик ошый, чөнки алар әле яшьләр, аларның энергиялары күп, алар позитив һәм бик рәхәтләнеп, канатланып, үзләренең профессияларын балаларга сөйлиләр. Безнең мәктәбебезнең тагын бер шундый җылы традициясе, гореф-гадәте бар дип әйтгәндәме, безнең укытучылар үзләренең эштән тыш вакытларын сарыф итеп, укучыларга өйләргә кунакка киләләр. Директор бездә килергә мөмкин, укытучылар да җыелып киләләр. Балаларга ул безнең теге баланың үзенең бүлмәсенә укытучысын кунакка чакыру үзенә бер бәйрәм инде, ул күрсәтә. Монда минем уенчыкларым, монда китапларым. Һәм укытучы белән бала арасында да яңа төрле менә шундый яңа җылы мөгаллимә, шундый дистанция, салкын дистанция юкка чыга һәм ничектер җылы мөнәсәбәт барлыкка килә. Менә шунысын да бик без яратабыз, укучыларның шулай вакыт табып безгә килүләре, балаларның өйләренә килүләре, хәлен белүләре бик шундый яхшы күркәм гадәт әйе. Әлбәттә, мондай укытучылар һәм актив әтиәниләр булганда балаларда да уку теләге арта. Мәктәпкә барасы килеп кенә тора. Әйтергә кирәк, Казан шәһәренең Совет районында урнашкан 108нче мәктәпкә Биектау, Лаеш районнарыннан, хәтта Казан чите Осиново бистәсеннән дә укучылар килә. Менә хәзергесе көндә безнең тәрбия эшләре буенча ценностно ориентированный подход дип әйтәбез инде без аны бит, кыйммәтләргә юнәлдерелгән тәрбия эше, игелеклелек, шәхес тәрбияләү, юмартлылык тәрбияләү, кайгыртучанлык тәрбияләү. Менә шундый чараларны Казахстан җирлегеннән алып кайттык һәм бергә укытучыларның квалификациясын күтәрү институты белән бергә эшлибез. Укытучылар бәйрәме уңайыннан 108нче мәктәп укучылары шигъри бүләк тә әзерләгәннәр. Шатлыгына сөенә, кайгым булса киенә, көндә гыйлем беләшеп, илтә белем иленә. Без белемле булсын дип, куя ул бөтен көчен, дөньяда иң зур галим, ул минем укытучым. Кырда иген иксәм дә, галим булып китсәм дә, ул булар гел уемда, маяк булыр юлымда. Всемирный день учителя достоин уважения. Желаем вам терпения в делах учеников. Учителям за поклон и бесконечный апатит, за силу, отданные нам, за вашу помощь обучению. Быть учителем призвание и детей всему учить, давать новые задания, школу с трепетом любить. Not everyone can be a teacher because it is hard to teach the kids, but you have a special feature. I learn very have all that teacher gives. Je cœur vite à mon école, avec Jean, avec Nicole, puis j'entre dans les classes, je me suis vite à ma place, puis je vois mon cahier, mon livre, mon plumet, quand on sent les faciliantes, les premiers, l'école commence. Барбызга бер генә белмим, ничек өлгерәм, үзешендә сөйкемле, нәкъ әнием шикелле. Шат йөзле укытучым, күңелемә иң якын. Кеше ул, шуның өчен, ул минем укытучым. Хөрмәтле укытучыларны байрам белән кутлыйм, аларга исәнлек, саулык, бәхет телим. Белемнәр тупладык, ә хәзер тәнәфес. Тәнәфес дип әйтүем, хәзер без сезнең белән Мырау Батыр спектаклен карарбыз. Бу атнада Чулпан мәдәният үзәгендә Казан шәһәре филармониясе артистлары нәни тамашачыларга премьера тәкъдим итте. Тулырак алдагы минутларда. Менә ул бәхетле буын. Алар да хәзер горурланып, без Мырау Батыр белән үстек дип әйтә ала. Казан шәһәр филармониясе солистлары яңа сезонны премьера белән башлап җибәрде. 40 елдан соң сәхнәдә легендар Мырау Батыр.
Biz инде татар әсәрен балаларга тәкъдим итәргә вакыт җитте дип бик каты әзерләнә башладык. Һәм инде төрле әсәрләрдән сайлана торгач, Мора Батыр ничектер үзе килеп чыкты. Чын Илдар абый белән һәрвакыт аралашабыз. Безнең балачак хатирәсе. Ул менә беләсез, ничектер үз-үзеннән сүздә килеп чыкты да. Илдар абый белән шаяртып кына сөйләшкәндә әйтәм әле эшләп карыйкмы? Чөнки Мора Батырны син үзеңнән эчтәлектән үткәргән кеше. Син аның менә безгә караганда иң күбрәк үзең тыя беләсең дип. Менә кем белгән, бәлки шул вакытта йолдызлар туры килгән диләрме? Һәм бездә шуның хәтле кызыклы артистларыбыз, төрле жанрда эшли торган җырчыларыбыз бар. Мин ничектер шаяртып кына тәкъдим иткән идем. Һәрвакыт уйнан уймак килеп чыга диләрме? Менә шул чакта инде уйнан уймак булгандыр инде ул. Сәхнә артында спектакльнең режиссеры артистларга үз киңәшләрен бирә. Шавкат Биктимировны гомер буе Әлмәндәр бабай дип йөрделәр. Шарафиев, Равил Шарафиевны Әҗһәл дип йөрделәр. Халим Җәләлевне хулиган авыл, хулиган дип йөрделәр. Минем кемгә урамда күрсә дә, олы кешеме, яшьләрне бөтенесе дә, ой, Мора Батыр абый диләр. Шуңа күрә ул бик кадерле, моннан 40 ел диярлек төшерелгән телевидение өчен төшерелгән кинода мин Мора Батырны уйнаган идем. Без аны ничектер кичәнмичә шул шаярып кына бер-ике мәртәбә күрсәтерләр дә бетәр инде бу дип шаярып кына күрсәткән ничектер менә шул кереп китте һәм ул миңа үземә ничектер образ булып кереп китте инде кабул ителде инде һәм менә күп еллар узгач Шулпан үзәгенең Шулпан Закирова миңа мөрәҗәгать итте, әйдә шуны бездә сәхнәдә куйган дип. Аның бит ул теге сценарийсы кирәк һәм булай бик әлләне ышанмыйча гына башлаган идем, аннан соң кереп киттем. Шулпан ничектер мине моның белән кызыксындыра алды, бик кызык эшләдек. Без сценарийга Илтизар Мөхәммәтгалиевне чакырдык. Ул сценарий язылачак, сценарий язылды, чөнки монда бит музыкага җырларга салгач, музыкаль дигәч инде балалар өчен музыкаль спектакль күрсәтәбез дигәч, музыка аерым язылды, сүзләр аерым язылды, шуннан соң аларны куштык, шуннан соң запислар ясадык. Яңа буынның Мора Батыры Казан шәһәре филармониясе солисты Рафаэль Якупов. Балалар белән эшләү үзе бер бәхет дип әйтмәсәм, ул башка тамашачысын аерып тора. Кызлар, ничек бүгенге спектакль ошадымы сезгә? Бик ошады. Безгә бик ошады. Ул шундый матур, шаян. Мора Батыр ошадымы сезгә? Әйе. Тагы кемнәр ошады? Песи. Аю. Мин мондый дәрәҗәдә үк шәп булыр дип бер генә дә уйламадым. Бик кызыклы мюзикл, балаларга бик аңлаешлы. Балалар үзләре кирип китеп, мисал өчен Тимирхан үзе дә басып карады, шул хәтле дулкынланып, Мора Батыр өчен җан атып, һәм күпмедер дәрәҗәдә менә теге сәхнәгә дә йөгереп чыгардык булгач, димәк, менә куючы режиссерларга һәм барлык командага бик зур рәхмәт, чөнки татар балаларына менә шундый форматта мюзикллар моңа хәтле җитми иде чыннан да. Кемнәр өлгермәгән, Мора Батыр спектаклен 10 октябрь көндезге сәгать 12-дә һәм кичке сәгать 7-дә Шулпан мәдәният үзәгендә карап була. Кем булуыбызга һәм нинди һөнәр сайлаубызга карамастан, һәрберебезнең тормышында үз укытучысы булган. Без барыбыз да барыннан да элек кемнәрнеңдер укучылары. Бездә булган яхшы сыйфатлар, алар да шул исәптән зирәк остазларыбыз хезмәте. Чын укытучы ул белем бирүче генә түгел, ә укучыны шәхес итеп тәрбияләүче дә. Бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле укытучыларыбыз. Менә шундый матур теләктә без сезнең белән бүгенгә сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.